Хайырлы иртә, тур эфирда Татарстан яңалыклары, студияда мен Ойзиля Батырханова. Татарстанда традицион инвалидлар 10 көнлеге бара. 10 декабрьгә кадәр республикада 1000 ярымнан артык чара оештырыла. Сәламәтлекләре шикләнгән кешеләр арасында спорт ярышлары уза, юристлар киңәшләр бирә, вакансиялар ярминкәсе дә була. Үй шартларында ярдәм итү, санаторийларда дәвалану, кирәкле күнекмәләр һәм махсус учреждениеләрдә төрле һөнәрләргә өйрәтү. Инвалидлар өчен ярдәм чаралары күп төрле. Алар аерым дата белән генә шикләнмәй. Көн сайын республика буенча 275 меңнән артык кеше дәүләт учреждениеләреннән дә, хәйрия оешмаларыннан да ярдәм ала. Ярдәм төрле, бәйрәмнәр оештырудан алып киемнәр тегүгә кадәр. Һәр кемнең үз проблемасы бар, һәм ул җитди. Яшәү өчен проблемаларны хәл итәргә, нәрсәдә булса эшләргә, нәрсәдә булса уйлап табырга кирәк. Инвалидлар 10 көнлеге барышында Казанда 20дән артык спорт ярышы оештырыла. Казан Кремле тыюлыгында начар күрүчеләр өчен экскурсияләр була. Аларны ишарәләр ярдәмендә Кремль тарихы белән таныштыралар. Күчмә экскурсияләрдә планлаштырыла. Мир кинотеатрында һәм Әкият Курчак театрында төрле яшьтәге кешеләр өчен тематик фильмнар күрсәтелә. Всероссийский фестиваль для инвалидов по зрению, владельцев собак-проводников. 4 декабрьдә начар күрүчеләр, бөтенләй күрмәүчеләр өчен йөртүче этләр ярдәмендә үзенчәлекле бөтен Россия фестивале оештырыла. Шулай ук начар ишетүче яшьләр өчен 9-10 декабрьдә Казанда һөнәри осталык буенча ил чемпионаты уздырыла. Республиканың һәр районында ярминкәләр уза. Аларда мөмкинлекләре шикләнгән балаларның кул эшләре, сувенирлар сатыла. Ярминкәләрдә җыелган акча инвалидлар ихтыяҗларына тотыла. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Беренче 2 атна эчендә күп функциялы үзәк офислары аша 62 мең QR код алынган. Күп функциялы үзәкләрдә мондый хезмәт ноябрь уртасында барлыкка килде. QR кодның басма вариантын ала белмәүчеләргә белгечләр ярдәм итә. Моның өчен үзең белән бары тик паспорт һәм СНИЛС булырга тиеш. Физик затның килү мөмкинлеге булмаган очракта нотариуста расланган ышаныч кәгазе белән QR код мәгълүматы башка кешегә дә бирелә. Ел азагына санаулы көннәр калып бара, шушы көннәрдә Бөтен дөнья татар конгрессының киңәйтелгән Милли шура утырышы булып узды. Милли шура рәисе Василий Шейхразиев 2021 елгы эшкә йомак ясап, киләсе елга эш планы белән таныштырды. 2022 елда оешманың 30 еллык юбилее, шулай киләсе елга Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съездын үткәрергә җыенабыз. Бу чаралар без бергә, безнең көч бердәмлектә шигары астында оештырылырга тиеш икәнен ассызыклады Милли шура рәисе. Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдәге Милли шура әгъзалары Zoom конференция режимында катнашты. Киңәйтелгән утырышка чакырылган кунаклар Бөтен дөнья татар конгрессының еллык эшчәнлеге нәтиҗәле булуын искәртте. Бірінші күнілік кені президентіміздің делегациясында Сауд Арабистанында болдым. Көріп тұрам, нешік Татарстанның авторитеті көп, нешік ешлерге, нешік анда яшәүче татарларга игътибар зор. Шуңа күрә менә бу эшләнгән эшләр алар барысы да безнең киләчәгебез өчен. Менә бу пессимистлар бит кычкыралар. Һәр татар бетә, культурабыз бетә, әдәбиятыбыз бетә, телебез бетә дип. Менә мин инде ничә ел эчендә, менә 10 ел соңгы ел 10 елдан алсам да, делегация составында чит илләрдә татарлар белән очрашуларда булам. Наоборот, күреп торам үсешне. Архитектурага яңача караш Казанда беренче Бөтен Россия архитектура төзелеш форумы эшен дәвам итә. Илнең 60тан артык командасы вәкилләре төзелеш өлкәсендәге яңа проектлар буенча фикер алыша. Татарстан башкаласы бу өлкәдә әйдәп баручылардан санала. Даже вот не такой, на наш взгляд, не в яркой архитектуре, нужно добиваться стерильности в деталях. Заманча архитектура стиль үрнәкләре һәр проектта чагылыш таба. Детальләрне форум барышында да ачыклыйлар. Мәскәү, Санкт-Петербург, илнең башка зур шәһәрләрен яңа объектлар белән байыткан иң яхшы архитекторлар, төзүчеләр үз казанышлары белән уртаклаша. Бездә төзүчеләрдән сыйфатлы архитектура үрнәкләренә сорау зур. Киләчәктә төзүчеләр үсәргә, алга барырга, яңарырга кирәклеген аңлыйлар. Якындагы 2-3 елда ук инде без үсешне, матур үзгәрешләрне күрербез дип уйлыйм. Татарстан башкаласында архитектура мәсьәләләренә аерым игътибар бирелә. Тарихи үзәк тәртипкә китерелгән, ел сайын зур объектлар тапшырыла. Казанда 24 миллион квадрат метр төзекләндерелгән торак бар. Ел сайын 1 миллион квадрат метр өстәлә.
У нас сегодня есть комплексы. Бездә торак сатып алучыларның 50%-тан артыграгы Казан һәм Татарстан резидентлары түгел. Бу Казанның җәлеп итү дәрәҗәсе инвестицияләрне кертү мөмкинлеген арттыра. Шуңа күрә без бергәләп фикер алышырга, барысында яңа эш дәрәҗәсенә күтәрелергә чакырабыз. Тармакның төп бурычларының берсе яңача проектлауга, ягъни төзелә торган объектны эшдә нигезендә моделләштерүгә күчү. Ул башлангыч этапта ук бөтен төзелешне анализларга мөмкинлек бирә. Мы уже спроектировали и Без Иннополиста уку корпусларын проектладык, экспертиза ясадык. Җәй көне Казандагы 175-нче мәктәптә бассейн объектларын проектладык. Сынау уңышлы узды. Төзелештә үзгәрешләр тиз бара. Уңайлы мөхит булдыру өчен яңалыкларны тиз арада кулланышка кертергә кирәк, дип саный спикерлар. Бу форумның төп миссиясе. То, что я сегодня вижу Казань. Мин Казанны дәрәҗәле журналларда күрәм, проектлар, биналар бастырыла. Барлык архитекторлар да бирегә килергә тели. Бу бик зур алгарыш. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Гаделлек өчен көрәштә Казанда бизнес коррупцияга каршы иҗтимагый процедуралар үзәгенең 10нчы утырышы онлайн форматта узды. Юристлар, эшмәкәрләр хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил, экспертлар һәм дәүләт хакимияте органнары вәкилләре эшмәкәрләрнең мөрәҗәгатьләрен бергәләп тикшерделәр. Көн тәртибендә 3 мөрәҗәгать бар иде. Төрле тармак вәкилләре барлык очракларда да нигезсез җинаять эзәрлекләвеннән зарланды. Һәр запросны тикшерделәр. Эксперт бәйләмәсе чыгардылар. Хәзер әлеге эшмәкәрләргә суд мәшәкатьләрен тикшерүгә иҗтимагый процедуралар үзәге ярдәм итә. Ул төрле яктан катлаулы ситуацияләрне карау һәм алар буенча карарлар чыгару өчен махсус булдырылган. Татарстан елга күлләрендә боз әлегә бик юка. Республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре бозга керүдән тыелырга киңәш итә. Сулыкларда боз катуга һава температурасы, явым-төшем күләме, суның агымы, җил тизлеге дә йогынты ясый. Әлегә салкын көннәр бик аз булды. Сулыклардагы юка боз катламы куркынычсызлык таләпләренә туры килми. Татарстанда бу сезонда бозлы суда батуның 2 очрагы теркәлгән. Лагиш районында Миша елгасында 2 балыкчыны коткарганнар. Чистай районында 1 ир батып үлгән. Татарстан сулыкларында боз калынлыгы турындагы мәгълүмат атна сайын җомга көнне Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстандагы идарәсе сайтында урнаштырылып бара. Декабрь айында хезмәт ветераннары, тыл хезмәтчәннәре һәм кайбер категория хәрбиләр һәм репрессиядан акланучыларга матди ярдәм бирелә. 1300 сум күләмендә булган акчаны кайчан алырга мөмкинлеген социаль яклау бүлегендә ачыкларга мөмкин. Ә хәзер мәдәни тормыш турында Тинчурин театры эксперименталь спектакльләр куюны дәвам итә. Шундыйларның берсе Ядәш исемдә дип исемләнгән музыкаль трагикомедия тамашачыларга тәкъдим ителде. Спектакль режиссеры Сәрдәр Такировский. Аны актерлар болытларда оча торган режиссер дип атаган иде. Күрәсең, артистлар үзенчәлекле режиссер белән бер дулкында. Тамашачылар өчен спектакльдәге шүрәле персонажы да яңалык булмады. Иҗат төркеменең максаты томырларын, мәдәниятен, тарихын белмәгән кыргый зат булмагыз дип кешеләрне кисәтү. Тамашачыны бүген ничек тә булса, ничектер ниндер яңа караш, эксперименталь спектакль димме. Минемчә бу Тинчуринның һәм бәлки татар театрының яңа адымыдыр дип, бәлки бәләкәйдер, бәлки шак зуррактыр. Ләкин бар адым үскә таба минемчә. Татар информ агентлыгында үсемлекләрне химик саклау препаратларын җитештерү буенча Россиядагы иң зур компания фирмасы эшчәнлеген яктырткан журналистлар бүләкләнде. Конкурста хезмәттәшебез Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе хәбәрчесе Булат Шакиев та катнашты. Ул күп тапкыр предприятие хуҗалыклары һәм җир эшкәртүнең заманча технологиялары турында сюжетлар әзерләде. Компания авыл хуҗалыгын заманча үстерүдә актив эшли. Безнең телерадиокомпанияның бу темага багышланган материаллары иң көчле дип табылды. Хезмәттәшебезне котлыйбыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бу атнага саубулашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.